Ак халатлы безнең инде үзебезнең врачларыбыз, медикларыбызның дип әйтик, профессионал бәйрәмегез белән ихлас күңелдән район советы, башкарма комитеты шәхсән үземнең исемнән шушы профессионал бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Иң мөһиме инде сезгә шушы авыр хезмәтегездә, халык белән эшли торган хезмәтегездә зурдан зур уңышлар телисем килә. Gafur kolektiv işte umman bulgan kolektiv bilan yana uchrashishga yazsin. Hammangizga da sog'lik salomatlik tilayman. Всем вам огромное спасибо за ваш каждодневный кропотливый труд. Ура! Ура! Самые лучшие сотрудники